Иң шәп татар җырчысы. Кабатланырга ярамый. Салават абыйны. Сені яратам, сені Татарстан. Аның яхшы җырлары бик күп, начар җырлары да бераз бар инде. Ләкин син яхшыларын гына тыңлыйсың. Шулай инде. Илгиз Мөхетдинов бик яхшы башкара. Син аны каян беләсең? Ул бит инде ул кадәр киң массага билгеле җырчы түгел. Минемчә шактый ким массага. Миңа инде күбрәк ошый Фирдәүс Тәмаев җырлары. Мин бик яратам Илһам Шакировның җырларына. Миңа Әлфия Авзалова шый. Чөнки аның бик моңлы татарча җырлары бар, шулай ук ниндидер джазовый обработкадагы җырлары да бар. Миңа бик ошый. Барлыгандай күзләрең